чаралар узар айында. Шынаттан елы да шундый бит. Милли гореф-гадәтләр һәм традициялар елы, аны саклау, без инде үзебезнең гореф-гадәтләрне балаларга өйрәтергә тиеш, тапшырырга. Шулай бу белән авылыбыз шундый матур төзек, үзенең традициялары белән яши. Вагый турында сөйләсәң, бик күп сөйләп торырга була. Чөнки мин аның белән бик нык аралашып яшәдем. Тормышның төбеннән күтәрелгән дигән сүз белән дә килешәм. Чөнки 46 яшьтә безнең әбиебез үлеп китә, һәм алар 3 бала ятим калалар. Ул вакытта минем абыйларым инде армиядә була. Абый белән кичкенә сеңлесе, 3 яшь сеңлесе авылда. Бәләкәй генә авыл булса да, шундый зур шәхесләр тәрбияләп чыгарган авыл дип әйтер идем. Чөнки Галәветдин абый, Венера Паганиева, Харис абый, Хusnetdinов, Илнар Низамов, әле тагын шушы арадан, шушы авылдан безнең бик күп без белмәгән һәм инде без игътибар биреп бетерә алмаган шәхесләр күптер әле. Без аларны алга таба да аларны барлау һәм аларны үстерү өстендә эшләргә тиеш. Галәветдин абый ул телевидение журналисты һәм телевидение хезмәткәре. Әмма дә ләкин ул телевидениедә гына эшләп калмый, Мөслим апа бик җанлы итеп һәм аның эчтәлекле итеп тормыш юлына тукталып узды. Без инде шанабыз шушы журналистика юлыннан Галәветдин абый Зиятдинов шикелле шуның үрнәгендә алга таба безнең журналистлар булуыбызны теләп калабыз. Менә әйтеп бит инде Галәветдин Зиятдинов кебек төптән күтәрелеп түгел, bütün mümkünlikler var технология өлкәсендә дәген. Менә мәсәлән, бүгенге көндә 25-30-га якын эш килде балалардан шу конкурска. Һәм әлеге конкурска килгән эшләрне үзебезнең чор белән чагыштырганда, ул менә җир белән күк аермасы. Алар үзләре язганнар, иҗат иткәннәр, үзләре аны монтажлаганнар, үзләре көйгә салганнар. Без бары тик менә язадырык, иҗат итәдерик һәм конвертка салып, аны редакциягә юллыйдырык һәм инде нәтиҗәсен көтәдерик. Үзенең туган җирен мактады, туган җиренең кешеләрен зурлады, хөрмәтләде. Үзенең бишеренә, үзенең теләшесенә, үзенең Татарстанына, үзенең татар милләтенә бер кайчан да хыянәт итмәде. Шуның уңышларына сөенеп яшәде. Күзләр тисә алмагачка. Здесь много говорили про отца. Я вообще очень счастлив, что я сюда попал. Я рад видеть вас всех и рад, что его помнят, рад видеть эту обстановку теплую, рад видеть людей, которые с такой добротой в глазах отзываются о нем. Мне это очень все приятно. Yoqdaşlarını xətirləgən üçün, alar ruhuna dua qılğan üçün, alar qılğan əməllərini unutmağan üçün sizə rəhmət. Күзләр тисә алмагачка, кайгы төшсә безнең башка, бер кайгыны биш